Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Ял көннәре әкренләп тәмамлана. Без гадәттәге килеш тапшыруның эшен дәвам итәбез. Студияда мин Галия Гимаддинова. Беренче сәламебезне ерак төньякка юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз, Яңа Мәстәк авылында туып үскән, бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер итүче, ә хәзерге вакытта ерак төньякта үз хезмәтен башкаручы Дамир Илгиз улы Апсаттаров каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән Яңа Мәстәк авылыннан әнисе Мөнирә Абдулкадировна, Сызрань шәһәреннән хатыны Гөлфия һәм яраткан кызы Дилярышка котлыйлар. 3 баламны туып, өчесен 3 якка очырдым, дип башлый Мөнирә апа үз хатын. Өчесе дә алар бу тормышта үз урыннарын табып, үз гаиләләрен корып, матур яшәп киләләр. Дамирым араларында аерылып тора. Ул бик нечкә күңелле, гел ярдәмгә ашыгучан балам. Туганлык хисләрендә ул иң күбе сиземләп яшәүче, гел сеңлесе һәм энесе хакында уйлап торучы. Балакаем, мин сиңа туган көнеңдә дога кылып, Алладан гаиләңә тынычлык, бәрәкәт сорыйм. Яраткан оныгым Дилярамны матур гына үстереп, хатының Гөлфия белән күркәм гомер итегез. Мин сине бик яратам һәм сагынып, кунакка кайтуыңны көтеп калам. Безнең өчен яраткан тормыш иптәшем һәм сөекле әткәебез. Бүген синең бәйрәмең көнендә бездән бик еракта булсаң да, кытлауларга урап алып сине кучасы килә, дип дәвам итәләр хатыны Гөлфия һәм кызы Дилярочка. Дамир ул безнең уңган куллы, тыйнак, киң йөрәкле акыл иясе. Аның хәленнән килмәгән эше юк. Ниләргә генә тотынса, шуны булдыра. Бер кайчан бер төшенкелеккә бирелеп, моңаеп тормый, гел алга атлый. Кадерлебез безне. Ихластан сиңа саулык телибез. Саулыгың булса, син әйткәнчә барысы да булыр. Без сине яратабыз һәм кайтуыңны сагынып көтәбез. Бүген синең туган көнең, бәйрәм итәбез синсез. Нигәдер ул бәйрәмнәре әзрәк синсез күңелсез. Телибез ихлас күңелдән, бары бәхет күп итеп. Безне шулай сагындырып, озак йөрмәсен китеп. Бер генә кушып алыйк та, ихлас шатлыклар телик. Синең гүзәл бәйрәмеңә бүләккә җырлар бирик. Тыңлап ал да син аларны, рәхәтләнеп көл әле. Нык сагындык бәгеркәем, әйдә, өйгә кил әле. Кадерле Дамир Илгизович, якыннарыгызның матур теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Кемгә дә ясын иде бу җирдә, бер-беребезне өзләп сөю кирәк бит ул дөньяда. Парлап гомер итүләре нинди олы бәхет ул. Син минем мәхәббәт гөлем, мәңге янәшәм дә бу. Парлап гомер Parlap яшәү җиңелрәк, бергә гомер юлында. Икәү бергә терәк булып, яшик тормыш юлында. Parlap гомер итүләре нинди олы бәхет ул. Син минем мәхәббәт гөлем, мәңге янәшәм дә бу. Parlap гомер итүләре нинди олы бәхет ул. Син минем
Чираттагы җырыбыз кабат Дамир Илгиз улы Абсаттаров хөрмәтенә яңгырый. Аны матур туган көне белән Яңа Зимница авылыннан кайнанасы Расимә Усмановна, Сызрань шәһәреннән бажасы Илдус, тормыш иптәше Наилә, балалары Альмира һәм Альбертик, Урта Терешка авылыннан бажасы Илдар, тормыш иптәше Галия, балалары Илсаф һәм Ясминочка котлыйлар. Киявем, улым Дамир, теләкләрне сиңа сайлаганда, беләсең, мин изгеләрен эзләр идем. Син миңа бик күп игелекләр кылган кеше. Кайткан саен гел нидер ярдәм итеп китәсең. Баламның бәхете дә синең кулда. Оныгым Дилярочканы икәүләшеп, шушылай матур гына үстереп, күркәм яшәгез. Без сезгә карап, гел сокланып торыйк. Кияү тещаны яратмый, диләр күп мәзәкләрдә. Бездә алай булмады ул, ни генә дисәләр дә. Теща белән кияү бала бик тату яшәп килә. Бер-бересе өчен алар соңгы копейгын бирә. Син киявем уңган ир-ат, күзләр генә тимәсен. Гаиләң янына бер кайчан кайгы-хәсрәт килмәсен. Дамир безнең бик тырыш, әллә ниләр уйлап чыгара торган бажа. Ул һәр вакыт кырмычка шикелле нидер эшли. Бүген якыныбыз синең туган көнең. Төрлебез төрле якта, беребез көн якта, икенчебез төн якта. Шуңа күрә җыелышып булмады бәйрәмнәргә. Тик вакыты җитәр әле. Ә бүген рөхсәт ит сиңа эшеңдә җиңеллек, уңышлар теләргә. Гаиләңә тынычлык, муллык, гел шушылай аралашып, матур яшәп килик. Котлы булсын туган көннәр, шомыртлар чәчәк ата. Сине бар өй эшләребез бажа каты ярата. Телибез ихлас күңелдән бәхет, саулык, тазалык, аларга истәлеп килсен җитәрлек кадәр байлык. Кадерле җизни, туган көнең белән бәхетле бул һәм алдагы матур җырны тыңлап